Исәнмесез, ТМВда одымнар тапшыру вакыты җитте. Студияда Сәрия Хабибуллина. Алдагы ярты сәгатьтә без сезгә менә нәрсә карарга тәкъдим итәбез. Мәскәү үзәгендә каз эмәсе, татар туйы һәм киләчәк технологияләре. ВДНХда Татарстан казанышларын ничек тәкъдим иттеләр? Татарстан алга, только вперед. Бик зур рәхмәт, спасибо. Хәбәрсез югалганнар һәм алардан хәбәр көтүчеләр. СВОдан кайтмаучыларның статусын раслау тәртибе ничек үзгәрде? Без өметтә яшибез инде. Алар бәлкем исән, бәлкем алар пленда дип инде. Кем син, милләтең кем? Бәхәсле тәкъдим һәм белгечләр фикре. Хәзер без шушы милләтнең исемен башкаларга бирсәк, моны башка милләтләр ничек кабул итәчәк? Biz бүген тапшыруны Мәскәүдән башлыйбыз. Монда инде нәкъ бер ай баручы Россия күргәзмә форумында Татарстан көне килеп җитте. Безнең ил өчен әле бу яңа формат. Күргәзмәләрнең төрлесе була, монысы исә һәр төбәк белән бер урында танышу мөмкинлеге бирә. Татарстан күпчелек тармаклар буенча әйдәп баручы төбәк. Икътисад, IT, кибертехнологияләр, шул ук вакытта күп милләтле булуы, аларның бай традицияләре белән үзенчәлекле республика. Татарстан стендын төзүчеләргә менә шушы шактый катлаулы мәсьәләне шишәргә туры килгәндер. Технологик үсешендә күрсәтеп, рухи мирасында тәкъдим итү. Бүген ВДНХга безнең республика стендына федераль дәрәҗәдәге җитәкчеләр килде. Алар Татарстан турында горурланып сөйли. Мин яратам сине Татарстан җырын кунаклар зал белән аягүрә басып башкарды. Мәскәү үзәгенә барып Татарстанга эләгүчеләр, бер көндә 50 вакыйгада катнашучылар, Казанга килеп турист бер атна караячакны санаулы сәгать эчендә күреп китүчеләр. Ул вакыйгалар шаукымына безне Фәрүзә Мәҗитова алып керәчәк. Мәскәүнең ВДНХдагы Россия күргәзмәсендә бүген Татарстан көне. 1000 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр килеп күрүең яхшырак диләр бит. Моңарчы Татарстанда бер тапкыр да булмаган кешеләр дә үзләрен республикада булган кебек хис итәргә, гореф-гадәтләребезне күрергә һәм милли ашларыбыз белән сыйланып, кунак булып китәргә тиеш. Кунакларның исәбе хисабы юк. Мәдәни сәхнә урнашкан зал шыгрым тулы. Татарстанлылар да Татарстанны сагынып яшәүче милләттәшләр дә биредә. Аларны Рөстәм Миңнеханов сәламли. Татарстан рәисе белән бергә залга якташыбыз вице-премьер Марат Хөснуллин үтә. Республика казанышларын башкаларга тәкъдим итү һәрчә горурлык хисе уята ди ул. Традиционно Татарстан показывает высокие результаты во всех отраслях. Особо хочу отметить строительную отрасль. Например, в этом году уже введено более 3 миллионов квадратных метров жилья. Я хочу отметить, что по национальному проекту «Безопасные и качественные дороги» в республике в этом году отремонтировано более 400 километров. Ну и, конечно же, мы все ждем к концу года открытия трассы «Восток». Зур төзелешләр, сәнәгатьтәге, икътисадтагы уңышлар, республикада тормыш сыйфатының елдан-ел яхшыруы бу федераль җитәкчелек белән аңлашып эшләү нәтиҗәсе дип ассызыклый Рөстәм Миңнеханов. Большая честь сегодня здесь представлять Республику Татарстан. Один из опорных регионов Российской Федерации. И, конечно же, все, что мы делаем, все, что у нас есть, это благодаря той политике, которая проводится нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным. И, конечно же, огромная поддержка федерального правительства. Татарстан алга, только вперед. Бик зур рәхмәт, спасибо. Татарстан көнендә федераль министрлар катнаша. Илнең спорт министры Олег Матицын республиканың спорт башкаласы булуын әйтә. Дөнья күләм чемпионатлар уздыру буенча Татарстанның тәҗрибәсе гаять зур. Желаю в дальнейшем также уверенно идти вперед, гордиться нашей страной. Без булдырабыз. Төзелеш министры Ирек Фәйзуллин да үзебезнеке, ул Татарстанның төзелештәге рекордларын атый. Татарстан – это территория рекордов. Каждый год неуклонно растет. Объем строительных работ уже 600 миллиардов превышает. Бүген монда республиканың алдынгы технологияләр төбәге булуы, цифрлаштырудагы уңышлары, туризм үсеше, инвестицияләр җәлеп итүдә казанышлары белән уртаклаштылар. Республика предприятиеләрендә җитештерелгән продукцияның яртысыннан артыгы читкә чыгарыла. Татарстан 160 ил белән сәүдә итә. Үсеш үзгәрешләргә таба зур адымнар ясаганда традицияләр дә онытылмый. Бүген аларның берсен татар халкының борынгыдан килгән гадәт буенча туй юласын күрсәттеләр. Чтобы жизнь текла по маслу и в достатке, и молодые дружно шли вперед, и речи говорили только сладкие, отведать масло предлагают им и мед. Татарстанның үрнә гаиләләре Балташтан Зиядиновлар белән Ибрахимовлар туганлаша. Бирләре ул өйләндереп килен төшерә, икенчеләре кыз бирә. Самат белән Сөмбел булачак инженерлар. Бер-берсен мәктәптән үк беләләр. Сыйныфташлар. Бүген аларның кызыл туен бөтен ил күзәтә. Яшьләргә хәер-фатиханы Рөстәм Миңнеханов бирде. Это не бутафорная свадьба. Это образцовые семьи Балтасинского района.
Татарстан рәисеннән яшьләргә туй бүләге, 6 айга сәяхәт, аннан кайткач аларның планнары зурдан. Безнең республикада безнең шикелле яшьләр өчен bütün мөмкинлекләр тудырылган. Һәм шуңа күрә без үзебезнең киләчәгебезне нәкъ менә безнең Татарстан Республикасында күрәбез. Без гореф-гадәтләрне беләек инде. Күргәнебез бар иде. Ул мендәрләр, балмай, алар хәзердәген үткәрелә. Татарча йолалар белән өйләнештү элек тә матур булган бит инде. Менә хәзердә шуларны искә төшереп, башкаларга да күрсәтүне матур дип саныйбыз. Мондый традицияләр була дигәч без бик шатландык. Туй белән генә түгел, аларга тормышларында бәхетле исекеләр матур итеп яшәргә насыйп булсын. Күргәзмәнең Татарстан стенды янына килүчеләрнең Казан урамнары буйлап сәяхәт итү мөмкинлеге дә бар. Моның өчен шундый зона каралган. Монда велосипедка утырасың да, күзеңә менә шундый виртуаль күзлекләрне эләсең һәм Казансу яр буйлап элдертәсең. Татарстанда балалар өчен зур проектлар тормышка ашырыла. 5 ел элек ачылган беренче татарча балалар телеканалы Шаян ТВ үз тапшыруларын күргәзмәдә тәкъдим итте. Татарстан рәисе белән башка кунакларда балалар иҗатын югары бәяли. Бөтен Россияны җыйган бу күргәзмәдә безнең Шаян ТВ каналы да бар. Димәк, ул республика казанышларының менә үзе бер зур казаныш булып тора. Бүген бик күп кешеләр Татарстан көне булуын алдан ишетеп, шуңа әзерләнеп килгән. Араларында республикадан читтә яшәүче милләттәшләр дә бар. Башкортстаннан килдек. Үзебезнекеләрне күргәчтән вообще күңелләр күтәрелеп китә бит инде. Үзем тудым Бакуда, яратам бик татар телемне. 60 yaşında тотындым өйрәтергә. ВДНХ ишек алдында татар көйләре яңгырап тора. Урамда каз өмәсе бара. Бу ел аны Татарстанның каз үстерү буенча дан тоткан районын тәкъдим итә. Монда аеруча күңелле менә мөслим кызлары, апалары каз өмәсен күрсәтә. Казны йолкып та карарга мөмкин. Шулай ук монда мендәрдә тутыралар. Бер мендәр тутырырга 7 каз мамага кирәк. Шулай ук монда май канаты да ясарга өйрәтәләр. Фәния апа, сез әйтсәгез иде, май канатын ничек дөрес итеп ясарга? Май канатын менә казларны йолкыганнан соң, менә шундый матур канатлар кала. Бер унлап кисәкне менә шулай итеп җыябыз да, бәйләп куябыз. Менә йолкып та карыйлар, тотып та карыйлар, матур сораулар да бирәләр. Безгә бик күңелле бүген эшләве. Менә шушы зур Казанда бүген Татарстанның аш-су осталары каз итеннән 4000 кешелек шулпа пешерде. Аны авыз итеп карарга теләүчеләрдә менә шулай чиратлар җыелды. Самаварда чәй кайнап торды, шулай ук кабартма, коймак пеште. Алар белән сыйланырга теләүчеләр гаять күп иде. Шулпа бик тәмле, субханалла, молодцы. Шушында укушылып биргә дә, әйлән-бәйлән әйләнергә, күңел ачарга да өлгереп була. Татарстанга килүче туристлар өчен бер атналык программаны монда бер көндә узасың. ВДНХ ишек алдында татар көйләре кичке 10-га кадәр яңгырап торачак. Салават Фәтхетдиновның «Мин яратам сине Татарстан» җырын кунаклар аягүрә башкарды. Мәскәүдән Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Адымнар. Татар йөрәге скрипка түгел, уйнамагыз, пожалуйста. Бу атнада ихтыярсыздан язучы Зөлфәт Хакимның шул юллары искә төште. Укыган һәм ишеткәнсездер, Россия Дәүләт Думасы депутаты Петр Толстой бәхәсле фикер җиткерде. Ул Россиядә яшәгән һәркемне руслар дип атады. Аларның милләтенә карамастан. Янәсе 90нчы елларда Борис Ельцинга беркемне дә үпкәләтмәс өчен сүз кирәк була һәм ул россияне төшенчәсен кулланышка керткән. Без мәрхүм Владимир Жириновскийның татар белән башкортларны Монголиягә сөрергә теләгәнендә, аның башка тәкъдимнәрендә хәтерлибез. Изге урын бош тормый дигәндәй, милли хисләргә кагыла торган тәкъдим кабат Дума мөнбәрендә утыручылар авызыннан яңгырады. Иван Грозный Казанны без барыбыз да россияне дип аталыр өчен алмаган дип төстәгән Толстой. Кой вакыт яңгыраган тәкъдимнәргә карыйсың да, кем-кемне уздырыр икән дисең. Икенче депутат Солтан Хамзаев беренчесен уздырды кебек. Урыс халкы турында федераль закон кабул итәргә кирәк диде. Бу атамага барлык милли төркемнәр дә керергә тиеш икән. Урыс халкы дип кемне атарга икәнен ул санап күрсәткән. Славяннар, Дагестан, Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Якутияның күп милләтле халкы. Менә шулай ике депутат Россиядәге 200дән артык милләттән сорап тормыйча, Россия конституциясендә язылган һәркемнең үз милләтен үзе билгеләү турындагы 26нчы маддәсен онытып кирәк, барыбызны да бер исем белән атамакчы. Монда төрле халыклардан гына түгел, русларның үзләреннән дә сораучы булмады ахры. Алар рус дигән этнонимсыз калырга ризамы икән? Гадәттә сәясәттә кешеләрнең мәнфәгате була. Монда мәнфәгать булганмы, җәмгыятькә бәхәсле фикер җиткереп ялтырап алуымы, шактый катлаулы заманда бердәм булып авырлыкларны бергә кичүче ил халкы арасына каршылык кертүме? Без шул хакта белгечләр фикерен тыңладык. Бу фикер әлбәттә бик үзенчәлекле, йомшак кына итеп әйткәндә. Чөнки монда бер зур каршылык күрәм мин. Рус сүзе
ул гомумиләштерә торган сүз түгел, ул конкрет бер милләтнең исеме, этнонима, үз исеме. Руслар, рус теле. Ул аерым милләт, зур милләт һәм күпчелекне тәшкил итә торган милләт безнең илдә. Хәзер без шушы милләтнең исемен башкаларга бирсәк, моны башка милләтләр ничек кабул итәчәк? Аны уйлап куйган микән ул? Мәсәлән, башка рус булмаган халыклар, алар әзерме шундый үзгәрешкә? Ул бит әгәр дә без әйтәбез, үзебезне россиянин дип әйтәбез, Россия халкы дип, ансын без кабул итәбез, чөнки без бу ил гражданнар, без бу илдә яшибез, безнең ватаныбыз, уртак ватаныбыз. Әгәр дә без аерым милләтнең исемен, этнонимын үзебезнең уртак исембез дип алсак, дөрес була микән ул? Мантыкка сыямы ул? Минемчә, мантыкка сыймый. Минемчә, ул этник дискомфортка китерәчәк. Безнең президентыбызның Путинның шундый йөрәгеннән чыккан вот в эти минуты я даргинец, я лакец, я татарин, я башкир дип шулай әйткән чакта, мин кайчакта уйлыйм, әйтәм, үзебезнең президентны ишетәләр микән бу кешеләр? Я русский человек. И, как говорится, у меня в роду кругом Ивана да Мария. Но когда я вижу примеры такого героизма, как подвиг молодого парня Нурмагомеда Гаджимагомедова, уроженца Дагестана, лакца по национальности, других наших воинов, мне хочется сказать, я лакец, я дагестанец, я чеченец, ингуш, русский, татарин, еврей, мордвин, осетин. Шыннан да, без бит төрле милләт булсак та, без бер илдә яшибез, без бердәм халык. Менә шушы заманада бүтән зур сорауларыбыз бар, эшләребез башкарасы бик күп. Шуның өчен шушы бердәмлеккә менә бүген күңелләре белән бердәм булган төрле безнең республиканы алсак та бердәм булып гуманитар ярдәм әзерлимезме, бүтән эшләр, изге эшләр яңа территорияларда кылабызмы? Без барыбыз да бергә һәм бер фикер белән яшибез, ярдәм итәргә тырышабыз. Ул фикер бернинди дә мантыйкка сыймый. Мәсәлән, әйтәм, әни өчен алса Казанны Иван Грозный алды, без россияннар дип аталгач. Аннан соң алар әйтәләр, имеш россиян дигән сүзне Ельцин кертеп җибәргән. Алар минемчә берәй-берне бутыйлар. Бар этнос, бар сәяси милләт. Аны Ельцин кертмәгән, мәсәлән, инде 60-нчы елларда Мустай Кәримнең «Мин россиянин» дигән шигыре бар, «Мин россиян». Ул булай ди, рус түгелмен, әмма россиянмын. Россиянмын, нинди горурлык, 10 гомерең миңа кирәк түгел, бер язмышым шуңа торырлык. Шуңа күрә, әгәр дә ил Россия дип атала икән, Россия Федерациясе буенча әлбәттә анда яшәүчеләр россиян була. Минемчә, бу бүгенге сәяси вазгыятькә туры да килми, бу бик зыянлы. Бу менә шундый катлаулы заманда милләтләр арасында ызгыш китереп чыгара торган фикер. Мин үземне татар халкы дип, татар кеше дип әйтәм. Да, без Россиядә яшибез, без Россия гражданнары, әмма ләкин милләтләрне сакларга кирәк диме, чөнки мин үзем татар икән беләм, һәм татар икән сакланып килә, һәм телемне дә саклап каласым килә. Россия дип әйтсәләр, другой дел, ну, чөнки бит бар бит рус милләте бар, татар милләте бар, чуаш милләте, һәр милләт үзе алга тиешен. Күрәбез, менә күп милләтле Россия Федерация халыклары, алар менә бу читтән килгән Россиягә карата басымга каршы торалар. Һәм мен калса инде менә бу төрле булыбыздан тора дип уйлыйм мин, көч һәм никадәр без төрле булсак, никадәр үз гореф-гадәтләребезне сакласак, ул беренчедән дәүләткә зыян китерми, икенчедән ул дәүләтне саклауга ныграк ярдәм итә дип әйтер идем мин. Без халыкның бердәм булганда көчле икәнен Казанда узган форумда күрдек. Татарстанның эшлекле партнерлары җыелды. Үз эше, бизнесы, предприятиеләре булган 350 татар эшмәкәре, Татарстан белән эшләүчеләр. Пленар утырышның Рөстәм Миннеханов катнашында узуы, аның эшкуарларга шәхсән мөрәҗәгать итүе әлеге багланышларның республика өчен әһәмиятен күрсәтә. Бу форум конкрет проектлары булу белән аерылып торды. Төбәкләрдәге татар эшмәкәрләре Татарстан белән эшли, инвестиция кертә, төзи, сәүдә итә. Төмән шәһәре эшмәкәр Ринат Гайсинның пенополистирол җитештерү оешмасы. Монда җомга милли ризыклар көне. Атнага бер тапкыр хезмәткәрләрне татар ашлары белән сыйлыйлар. Атна сайын безгә төрле
бәлешләр китерәләр. Гөбәдия, Кыстыбый, Балан кәлҗемәсе. Боюсь ошибиться, но мне очень нравится Кыстыбый. Менюда өч пишма, Кыстыбый булам, бүген алма бәлеше әзерләгәннәр. Да, я была знакома с татарской кухней. Монда эшкә урнашканчы мин татар ризыклары белән бераз таныш идем, чөнки якын тирәмдә татарлар күп. Без гаиләләр белән дус яшибез, шуңа аларның тәм-томнарын да беләм. Эштә татар ризыклары белән сыйлау минемчә өйдәгечә мөхит барлыкка китерә. Эшмәкәр Ринат Гайсин үзе бу атнада Казанда иде. Татарстанның эшлекле партнерлары форумында катнашты һәм менә шушы милли ризыклар проекты турында форум делегатларына сөйләде. На столовые нам привозят еду, и я сказал в пятницу, всегда должны быть, Джума көн должен быть либо Кыстыбый, либо должен быть Ошпушмак, либо еще что-то национальное, чтобы кишелер, как бы это вот счет компании, Ашаргат Ешлер, пусть знакомится безнен национальной кухней, с нашими национальными традициями. Татар сыйларын Себердә генә түгел, Казакстанда да беләләр. Кулинариям бар. Инде кулинариядә без чак-чак үзебез пешерәбез. Татарская кухняны продвигаем. Вот, кыш теле, пәрәмәш. Россиянең 40-тан артык төбәге, якын һәм ерак чит илләр, беренче тапкыр Италия һәм Перу вәкилләре катнаша. Татарстанның эшлекле партнерлары форумы быел әлеге җирлекләрдән 350 эшмәкәрне җыйды. Бу форум башка чаралардан аерылады оештыручылар, чөнки беренчедән ул халыкара дәрәҗәгә ия, икенчедән татарлар өчен генә түгел, бүтән милләт вәкилләре өчен дә кызыклы. Чөнки башкаларның да татар дөньясында эшмәкәрлекнең ничек оештырылуын беләсе килә. Татар гомер-гомергә шөгыльле булган, эш алып барган, сәүдә иткән, хәйриячеләре мәктәп, мәдрәсәләр төзеткән, хәзер дә илнең кайсы төбәгендә яшәсәләр дә торган җирләрнең тоткасын тәшкил итәләр. Тарихны әйләнеп карап, без һәр вакытта да татарларның ак байлар дигән дәрәҗәле кешеләренә карадык. Хәзерге шартларда үзара хезмәттәшлекне ныгыту мөһим диләр. Эшмәкәрләр арасында хезмәттәшлек буыннары булдыру бурычы тора. Biz pромышленность икътисад өлкәсендәгеләрне аерым җыйган булсак, авыл хуҗалыгын аерым җыйган булсак, яз көне бу җылы инде икътисад һәм авыл хуҗалыгы юнәлешендәгеләрне бергә җыйдык. Габидовлар Эстерханнан үзләрендә 5 балык кибетләре бар, 6-сын Казанда ачырга исәпләре. Форумда каплар ясаучы Татарстан оешмасы вәкилләре белән танышканнар. Я впервые в вашем городе. Мин Казанга беренче тапкыр килдем. Монда татарлар шундый күп, бөтен җирдә татарча сөйләшәләр. Бик ошаттым. Моңа кадәр бизнесны җәелдерү өчен Мәскәү якларына карасам, хәзер Казанда кибет ачасым килә. Татарский услышать здесь в нашем городе, к сожалению, такого нету. Шул рәвешле Татарстан Эстерхан эшмәкәрлек чылбыры барлыкка килергә тора. Татарстанда үз эшен башларга теләүчеләр бар инде. Бу Татарстанның инвестицияләр кертү өчен үрнәк төбәк булуы белән бәйле. Төмәндәге хезмәттәшләрен Кыстыбый белән сыйлаучы Ринат Гайсин Лаиш районында җылылык саклау материаллары җитештерүче предприятие төзи. Безгә Лаиш район шады, бер яктан трасса М12 төзелә, икенче яктан город Казан. Шул ук вакытта Татарстанның кунакларга күрсәтер проектлары бар. Рөстәм Миңнеханов та бу хакта әйтә. Сезнең һәммәгездә тормышта нәрсәдер булдырган, нәрсәдер күргән, кемгәдер нәрсәдер күрсәтерлек шундый милләттәшләребез, без әлбәттә сезнең белән горурланабыз. Biz sizden, kubegizden, kubey birine iğrenəbiz. Şol uçaqda özümüzdə Tatarstanda işlənən işlərini də күрсәтергә тырышабыз. Татарстан предприятиеләре продукциясын алырга теләүче, яисә эшләргә теләүчеләр бу форумнан соң мөгаен күбәер. Адыгей Республикасы делегациясеннән Юнус Хайровның бездәге компьютерлар җыю заводы күңеленә хуш килгән. Адыгейга кайтып, әлбәттә сөйләп, яңа договорлар кылырга планлар бар. Аларны эшмәкәрлек кенә түгел, хәйриячелек тә берләштерә. Май башында янган Йылдыз халкына бүгенгә кадәр бөтен дөнья буйлап таралган милләттәшләр ярдәм итә. Бөтен нәмәбез яңадан обратно Алла биреп килде безгә. Бу чара Йылдыз авылы белән ул күрсәтте безнең бердәмлекне, ул күрсәтте без теге бәйрәмдә Сабантуйда гына түгел, авырлыклар килеп чыкканда да без бергә бер-беребездән кулдан тотып, ярдәм күрсәтеп, менә бу авырлыкларны җиңәбез. Рания Абдрахманова, Ләйсәнә Садретдинова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. 3 декабрьдә илдә хәбәрсез югалган солдат көне билгеләп үтелә. Аның барлыкка килүе Бөек Ватан сугышы тарихы белән бәйле. Бу истәлекле көнне Россиядә махсус хәрби операциядә катнашып һәлак булган югалган хәрбиләрне дә искә алачаклар. Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил исеменә генә атнага 2-3 хат туганнарын эзләүче гаиләләрдән килә. Хәрби комиссариатларда бу сан аннан да артык. Берничә атна элемтәсез яшәүчеләр, айлар буе хәбәр көтүчеләр. Бу елның сентябреннән Россиядә хәбәре булмаган хәрбиләрне эзләү һәм югалган дип
тану тәртибе гадиләштерелде. Алия Хайретдинова нидән башларга, ничек хаталанмаска дигән сорауларга ачыклык кертте. Сослуживецлары иремнән инде апкайттылар аны, мин сорадым да инде исән микән анын, үзе белән алмадым улан дип, исән диделәр. И менә бер атна арасында алар миңа апкайтып бирделәр аны. Алсу Спиридонова бу этне кычагыннан чыгармый. Ул ире Игорьдан килеп ирешкән сыңгы истәлек. СВО зонасында аның тугры дусты була. Игорь хәбәрсез югалгач, иптәшләре аны Алсуга алып кайтып бирә. Менә иремнән шушы курткасы кайтты сумкасында. Аннан иремнән исе килә. Формасын киеп, мин менә шушы этне үземә ияләндердем. Игорь Спиридонов узган елның августында контракт төзеп махсус хәрби операциягә киткән. Башта батальоннары Херсон өлкәсендә хезмәт итә, соңрак Донецкига күчерәләр. 6 февраль көнне Угледар районында Украина гаскәрләре белән булган бәрелештән соң Игорь югала. Хатынына видео гына килеп ирешә. Все, подготовка к штурму. Буквально через несколько часов в бой. Безгә бөтенсе әйтеп партлар военный частьтан да, былай да сослуживецлар да тәннәрне чыгармадылар дип. Но барлыкка килде видео шунда квадрокоптердан. Тәннәр анда юк дип әйттеләр безгә. Без өметтә яшибез инде. Алар бәлкем исән, бәлкем алар пленда дип инде. Шул көннән Алсу һәм аның кебек тагын 29 хатын ирләрен, улларын эзли башлый. Алар Татарстан, Оренбург, Пермь өлкәсе, Тольяттидан бергәләп яңа юл узалар һәм ирләре хәбәрсез югалды дигән рәсми статус алалар. Менә алар февральдә югалып, июльдә гына килде извещениесе военный частьтан. Но алайда мин әле үзебезнең Арча военкоматыннан сорап, хат яздык военный частька. И безгә килде апрельдә хат. Пропал без вести дип. Угледарга кирү алдымнан шушы төшкән фотография. Наиля Валиуллинаның ире Фуат та хәбәрсез югалган булып санала. Югалган дигән статусны рәсми рәвештә алганчы ярты ел вакыт уза, чөнки башта тәртибен белмисең ди ул. Военкомат белән бергә элемтә топ сөйләшеп, бөтенсен язарга кирәк. Что без вести пропавший дип 6 февраля дип шушы кагаз килде безгә. Ансы килде военный частьтан менә бу. СВО башланганнан бирле республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиленә хәбәрсез югалган дип саналган 100дән артык хәрбинең туганнары мөрәҗәгать иткән. Хәбәрсез утырсалар менә безнең гаилә, алар язырга тиешкә ческа, ләкин менә әйтәм бит хәрби прокурорларга. Честан килергә тиеш хат. Хатта язырга тиешләр, что сезнең ирегез или малаягыз менә хәбәрсез югалды. Ул хат белән алар акча алырга башлыйлар. Ярты елда хәбәрсез утырсалар, бер нинди хәбәр булмаса, аны ул судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Вәкаләтле вәкил аппаратының һәр районда үз филиалы бар. Югалучыларның туганнары анда да мөрәҗәгать итә. Монда инде тәртибен аңлаталар. Бу сорауны хәл иткәндә частька хат язабыз, военкоматка хат язабыз, алардан җавап көтәбез. Сентябрьдән Россия президенты карары белән хәбәрсез югалу яки хәрбинең үлеме турында рәсми мәгълүмат алу тәртибе гадиләштерелде. Кеше хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итә. Алар исә частька аның командиры тикшерү эшен башлый. Хәрби хезмәтчедән хәбәрләр булмаса, частьтан башта извещение килә. Аңар бирелә статус без вести отсутствующий. Шул статус буенча без заявление яздырып, туганларына частьтан аның денежный содержаниесен алдырабыз. 6 ай өчен аның статусы үзгәрә, частный командир решение принимать итә. Күчерә статус пропал без вести дип или погибший дип. Аны материал расследования буенча инде. Шул 6 ай үткәчтән командир части справка җибәрмәсә, умерший дип, аның доказательный базасы булмаса, мондагы туганлары судка бирәләр. Суд аша үткәрәләр умершим дип, 6 айдан соң. Кая барып бәрелергә белмәгәндә, кеше интернеттагы тузакка эләгергә мөмкин. Анда төрле төркемнәр күп. Хәбәр бирми торган ирләрен эзләп, кайберәүләр аларның фотоларын шунда урнаштыра. Шул вакытта инде Украина ягының мәгълүмати һөҗүменә эләгәләр. Алар акча күп сорый. 400 мең, 400 мең, например, аж даже миллионы. Мин аларда әйтәм, я говорю, давайте хотя бы, удостовериться на один звонок, хотя бы
подтверждающий что-нибудь. Вот мы его сейчас алай итебез, былай итебез, прям менә шундай агрессивный тавыш белән. Кем алай шалтыратып әйтә, алар бөтенесе мошенник. Сразу безгә хәбәр итәргә. Аны номерлар буенча белеп була, кемнән каян шалтыраткан. Әлбәттә, мондый мәгълүматны рәсми органнар гына бирә ала. Бу берничә оешма катнашында хәл ителә. Күргәнебезчә, хәбәрсез югалган дип тануның үз тәртибе, үз вакыты бар. Димәк, кирәкле урынга мөрәҗәгать итү зарур. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Адымнар. Елның соңгы айы декабрь башланды. Бу айда бер юлы 2 дата язучы, сәясәтче Шамил Усманов исеме белән бәйле. Иртәгә 3 декабрь бакыйлыкка күчкән көне 26 декабрьдә тууына 125 ел була. Республикада әлеге юбилейны уздыру буенча оештыру комитеты булдырылган иде. Шамил Усманов исеме Татарстанда радио тарихына язылган. Диктор да, Тайсыр радио комитетының җитәкчесе дә, Идел буенча оешкан укучылар бригадасының комиссары булуын беләбез. Ул анда генерал Якуб Чанышев белән бергә хезмәт итә. Үзеннән соң бай әдәби мирас калдырган. Рүзәл Шарипов катлаулы чорның катлаулы язмышлы шәхесе турында истәлекләрне барлады. Без журналистлар көн сайын Шамил Усманов урамы буенча йөрибез. Ул Казанның Мәскәү районында урнашкан. ТНВ каршында гына булган 12-нче йорт диварында аның истәлегенә хәтер тактасында күрергә була, анда Усмановның кем булуы турында язылган. Шушы урамда Татарстан дәүләт телерадио компаниясе урнашкан һәм монда Шамил Усманов турында иң кадерле истәлекләр саклана. Татарстан Республикасы башкаласы Казан селе. Бүгендә 96 ел элек тә Татарстан радиосы республика халкын һәр иртә шушы сүзләр белән сәламли. Тайсырда беренче радионы ачканда Шамил Усманов шулай булыр дип уйладымы икән. 1927 елның 7 ноябрендә ул тамаша биналары идарәсе җитәкчесе булып эшләгәндә беренче тапкыр радио сөйли башлый. Уйлап карагыз, тып-тыныч кына яшәгән республикада Казан селе дигәнне тавыш яңгырасын инде. Шамил Усманов ул инде хөкүмәт җитәкчеләрендә кереп, Мәскәүләргә хәтле барып җитеп, ике арада җиреп, төрле документларын, кагазларын раслап, шактый зур эш башкарган һәм шу тавыш яңгыраган. Радио беренче авазын хәзерге Кәрим Тинчурин театры бинасыннан салган. Татарстанның хәзерге телевидение радиосына да нигез салган мәгълүмат чарасына әверелә ул. Безнең фондыбызда менә сакланган истәлекләр аның шәхесен тулырак итеп ашарга ярдәм итә. Ул ялкынлы кеше булган, аннан соң үз эшенә тугры булган, зур энтузиаст булган. Фондларда Шамил Усмановның үз тавышы язмалары булмаса да, кызы Айсулу Сагай сөйләгәннәр саклана. Әтисе белән бәйле истәлекләрне ул 1982 елда Хәтер күзләре китабына туплаган була. Безнең өйдә штаб-квартира шикелле бер нәрсә булып чыкты радионың. Чөнки безгә килеп чыга иделәр бөтен радио төзүчеләр. Беренче дикторларда безгә Исмәгыйль абый Усманов килә иде. Ул да Усманов иде. Шуның өчен аны айрыр өчен аны кечкенә Усманов дип йөртәләр иде. Татарстан дәүләт архивына юл алабыз. Монда Шамил Усмановның эшчәнлеге һәм шәхси тормышы хакында дистәләгән документ саклана. Партком әгъзасы буларак 1923 елда шәхси эше. Әти-әнисе укытучы, үзе слесарь, электр көйләүче дип язылган шәхси эшендә хәзерге Пенза өлкәсендә дөньяга килеп, Оренбургтагы Хөсәйния мәдрәсәсен тәмамлый. Төрле елларда Казанда яшәгән, 19 яшендә үк үз теләге белән большевиклар партиясына языла. Пехотада хезмәт итә. Автобиографиясендә гражданнар сугышы башлангач, мин тыныч кына утыра алмыйм, Сызранга барып, кызыл партизаннардан отряд төзегән. Патриот булган инде ул. Шын патриот. 30-нчы еллардан башлап үзен әдәбиятка багышлаган. 3 повесть, 4 пьеса дистәләгән хикәя яза. Халыкның тигезсезлеге, тормышның авырлыгын яктырта, яңа җәмгыять төзергә чакыра. Шуңа әсәрләре тормышчанлыгы белән аерыла да. Канлы көннәр пьесасы 1000 тапкыр сәхнәгә куелган. Краском мәхәббәте дигән шундый матур хикәясе бар. Анда да сугыш яуларга киткәндә дә ул мәхәббәттән очрашмаса да, ул менә шушы киләчәк хакына үзенең гомерен бирү белән бәхетле дигән фикер белән тәмамлый. Татарстан дәүләт архивында Шамил Усмановның Кичеккән фәрман пьесасы китабы да сакланган. Ул 1935 елда Мәскәүдә бастырылган, әсәр латин графикасында язылган. Һәм шуны да әйтеп узырга кирәк, Шамил Усманов үзе дә гарәп графикасын латынга күчерү эшендә катнашкан була. 27нче елларда эсперанто теле белән кызыксына башлый. Ул барлык дөнья халыклары өчен бер тел уйлап чыгаруны күздә тота. Моңа бит нигездә булган. Чөнки бары бу чорда бөтен дөнья пролетарийлары берләшегез дигән шигырә кулланылышта. Димәк, бөтен дөнья пролетариат вәкилләре берләшү мөмкин икән. Әни өчен әле аларга аралашу өчен бер уртак тел уйлап тапмаска.
әмма яңалыкка омтылуы җәмгыятьне үзгәртергә теләп төрле оешмаларга керүе эзсез калмый. 27-нең язында Усмановны кулга алалар. Аның гомере декабрьдә сорау алу вакытында узыла. Аңа нибары 38 яшь була. Шамил Усмановны озак еллар халык дошманы дип саныйлар. 60-нчы елларда гына реабилитацияләнә. Казанның Карл Маркс урамы 29-нчы йорт. Шамил Усманов шушында 1927-29 елларда яшәгән. Моны хәтта хәтер тактасына да язып куйганнар. Әмма игътибар итсәк, Шамил исеме татарчада нечкәлек билгесе белән язылган. Хатаны күргәннәр әлбәттә, әмма хәрефне буяп кына куйганнар. Якын арада әлеге хәтер тактасын яңартырга ниятлиләр. Быел Шамил Усмановның тууына 125 ел. Бу уңайдан Татарстан Милли музеенда һәм дәүләт архивында күргәзмәләр оештырылачак. Язучының иҗатын һәм эшчәнлеген өйрәнүчеләр катнашында фикер алышулар узачак. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.